Bir türlü fikir var. Tasır Bolşevikler tarafından verilgen bir yamauluk tip. Yamauluk arkasında köpçülük Tatarlar şiitte kala indi. Ulu milletini bölgelengen proyektni beyram etebiz. Hem biz bunu beyram etirge tiyişmi? Çünkü bir İdil Ural mı aytip gitti Rafayla bida. İdil Ural da ilan etilgen vakit var. Hem yalışmasam ikinci yılına 100 yıl tula. Sizin fikir? Yani kiskelep, pügelep turuştu indi bolşevikler, Tatarını bölür için, anlaşıla. Lakin bizning devlet bulmasa, o tağdan aşarrak. Şunlar bütün kimçiligin bilip, görüp, lakin beyram etirge gerek. Biz o bitani, biz hali mesela Tarih İnstitutu o'zi hazırlı, ayrım bir binada bulacak mı 100 yıllıkka degen ko'rgazma, lakin biz boshlaymiz endi burungi uchurdan. Butun davlatchilikni Tatarning Turkiy qog'onatdan boshlab Oltin O'rda, Qozon xonligi, Butan xonliqlar deb bu avtonomiya ham endi bugungi kunga xatli biz uni keltiramiz. Aning butun ma'nosi narsada biz aytamiz Tatarning davlatchiligi bo'lgan deb. Mana shu ko'zlikdan qarab. Kimchilik ko'p anglashıla, lakin biz bit Sovet chorida nechik qismasalar da endi Stalin bit ko'ra olmadi, bilmadi nechik uni bitirib ta qarar edi, lakin qo'rqdi. Şunlar ol yaqtan qaraganda, ol bit bolşeviklar da аны ешtirmas edi, Tatar o'zi mana shulay ko'tarilmasa revolyutsiya vaqtında. Şunlar biz аны яңа күзлектән карап инде үзебез конференция ешtirабыз һәм безнең бүгенге фикерне аның турында әйтербез төрле яктан карап, кимчилеген дә, уңай ягында. Yamauluk buluğu hem ulu milletin bölüğün siz аны tanıysın diye. Әлбәттә инде күренеп тора бит ул. Аның карар бар иде теге референдум уздырырга Башкортстанда, ул бит анда татарлар яшәде, Уфада татар шәһәре иде. Шуңар аңлашыла, мин большевиклар күзлектән караганда аңлыйм. Андый дәүләт булса, ул әле ул бит без хәзер әйтәбез, коммунистлар, ниләр дип, Мулла Нур Вахитов коммунист булмады, Султан Галиев милләтче булды. Коммунист булса да, күбрәк милләтче булды. Калганнары да әйтәсе дә юк инде. Монда большевикларның бик нигезе булмады. Шуңар андый дәүләт, зур дәүләт Россиянең уртасында, Идел буенда, Идел Урал җирендә килеп пайда булса, ул куркыныч бит, Мәскәү өчен куркыныч. Шуңар алар бу өлгәләргә тырышты инде. Шуннан да сезнең фикердә күпмедер хаклык бар, күпмедер генә түгел. Гомумән бу сорау уйландыра торган сорау. Әгәр дә инде без 1552 елда дәүләтчелегебезне югалтканбыз икән, 400 елга якын дәүләтсез яшәгәнбез икән, һәм күпмедер дәрәҗәдә дәүләтчелекнең нигезе булган безгә автоном республика биргәннәр без аны алганбыз икән, моңа каршы килүнең бер нинди мәгънәсе юк. Билгеле, бу дәүләткә Татарстан автоном республикасының территориясына татарның ул вакытта 1 миллионнан артыграк кешесе кергән, татар вакытта 7-8 миллион булган, бүгенге шикелле үк безнең күрше республикаларда да бүген күпме татар авыллары, күпме татар районнары бар. Бу бүлгәләрне булган, моның белән килешмичә мөмкин түгел. Бу чөнки факт, моны яшереп торган бер нинди мәгънә дә юк. Әмма ләкин әгәр дә без шушы автоном республиканы алган булсак, безнең киләчәккә үмитебез бүгенге кебек булмас иде. İdil Ural'ın 100 yıllыгы менә 18 елда була бит инде. Biz һәр хәлдә уздырабыз андый конференциялар, китаплар, Тарих институты. Дәүләт менә бу мин белгәнчә инде алар 100 еллыгында бик киң күрсәтергә дип менә дәүләтчелекне, татарның дәүләтчелеген дип менә шулай фикер йөртәләр. Теге борынгы чорны да онытмыйча, аннан әз генә искә төшереп менә суверенитет көннәре 90-нчы елларны. Ни өчен башкортлар тирәнрәк төшерергә телләр үзләренең менә бу автономия тарихын? Ул бит һәрбер халык инде тарихны тирәнрәк башларга тырыша. Ул шуннан гына килә. Ничектер мактанып, менә без иртәрәк киттек. Сәсеннәр инде бер ел туда, бер ел суда. Идел Урал 18-нче елда булган. Шуңар аңардан башлап булган. Аны Алтын Урдадан башлап булган. Төрлечә нитеп булган. Тырышсыннар, мин бер дә каршы түгел. Менә Мәскәү белән яңа килешүдә сезнең шакырдылармы? Сездә мәгълүмат бармы? Менә бу яңа елда килешү төзергә тиешләр бит инде. Теге договорное отношение
Буенча. Әле андый карар юк. Казан тарафыннан да, Москва тарафыннан да. Бабиш әйтте бит, безгә инициатива ни тәкъдим килмәде дип. Ишеткәнсең ул хәбәрне? Ну, әйе, но әле безнең югары совет әле сикелми. Шуңар. Ну, миңа калса, аның пролонгация гына эшләргә кирәк. Теге яңа шартларны төзеп кирәк микән ул? Бүгенге көндә ул әле менә мин әйткәнчә, 2007 елда кул куйган шартнаманы да үтәмәделәр бит. Менә дәүләт теле буенча күпме көрәштек, сугыштык инде без менә бу тел буенча. Анда бит аның матдәсен укысагыз аңлап булмый аны. Бу компромисс булды инде. Без бик гади гына Конституциядән телгә карата матдәне күчергә дигән идек. Менә бу шартнамага. Мәскәү каршы булды. Моннан тәһәтләми күчергә. Алар әйттеләр, латин телен, латин әлифбасын кертәсез дип. Ну шулай булды инде. Без вәгъдә бирдек, джентльменский теге. Латинны кертми торабыз. Ләкин аны матдәне күчерик юк. Шәймиевтә катып тора. Безгә тел кирәк. Тел турында анда бер ни булмаса, андый шартнама да кирәкми.